Чираттагы хәдис Ган Әби Хурайрата ганин Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям кал Ма амиля ибни Адама шәйән афдал минас сала. Әби Хурайра радияллаһу анху хәбәр итә, бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кешенең ди, намаз укудан да кала, намаз укуда укудан да яхшырак гамәле юк ди. Намаз укудан да яхшырак гамәле юк. Ягъни иң яхшы гамәл ул намаз уку. Василахи затил бейн. Шулай кешеләр арасын төзәтү. Ва хулукин хасанин. Шулай ук яхшы холык. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәдистә өч гамәл турында әйтә. Ягъни иң яхшы гамәлләр ди. Беренчесе намаз уку, икенчесе кешеләр арасын төзәтү, өченчесе күркәм холык. Намаз уку димәк, иң яхшы гамәлләр, иң яхшы гамәлләрдән булып тора. Кеше көнгә 5 тапкыр намаз укый. Кеше көнгә кимендә 5 тапкыр фарыз намазын укый. Кызганычка каршы, бүгенге көндә күп кешеләрнең намазларын күреп елыйсы килә. Ни өчен? Чөнки аларның намазлары дөрес түгел. Чөнки аларның намазлары дөрес түгел. Әле намазлары дөрес түгел, намазлар түгел, хәтта тәһарәтләре дә дөрес түгел. Хәтта тәһарәтләре дә дөрес түгел. Чөнки кеше ничек тәһарәт алырга дөрес иттереп, дөрес иттереп ничек намаз укырга икәнен күбесе белми. Күбесе белми. Субханалла, син көнгә 5 тапкыр намаз укыйсың. Бу иң яхшы гамәлләрнең берсе. Хәтта Аллаһ субханаху ва тааля шушы намазны йөкләр алдыннан пәйгамбәребезне, ягъни бөтен гыйбадәтне Аллаһ Җибрил аркылы пәйгамбәребезгә иңдерде. Ләкин намазны иңдерер алдыннан пәйгамбәребезне үзенә күтәреп җиде кат күккә, иң беренче күккә, шунда намазны йөкләде. Шунда намазны йөкләде һәм галимнәребез әйтәләр, бу бу ди намазның нинди әһәмиятле, нинди зур гыйбадәт икәнен икәненә дәлил булып тора. Кыямәт көнендә кешенең бер буыны да селкенмәячәк. Кеше урыныннан да кузгалмаячак, монда мөселманнар турында сүз бара. Намазы турында соралганчы. Иң беренче намазы турында соралачак. Әгәр кешенең намазы яхшы була икән, димәк, башка гамәлләр дә яхшы була. Кыямәт көнендә кешенең кеше килә һәм аның намазлары яхшы, дөрес була икән, димәк, аның шулай ук башка гамәлләре дә була. Булыр шундый кешеләр, аларның намазларын аларның аяк асларына ыргытачаклар. Аларның намазларын аяк асларына ыргытачаклар. Шуңа күрә гаҗәеп, без әйттек, елыйсы килә. Көнгә 5 тапкыр кеше намаз укый. Килә мәчеткә, тәһарәтен ала, ләкин аның намазы дөрес түгел. Аның намазы дөрес түгел. Аның тәһарәт инде башына ук тәһарәте дөрес түгел. Тәһарәт намазның шарты булып тора. Шулай ук менә юри генә карагыз. Юри генә карагыз намаз укыган кешегә, ничек укый ул? Намазның арканнары бар. Әгәр намазның бер арканы төшеп кала икән, бу намаз кабул кылынмый. Бу намаз кабул кылынмый. А намазның арканнарыннан булып тора ул тумәнина, тынычлык. Тынычлык. Э, мәсәлән, кеше Аллаһу әкбәр дип рукугка төшеп китте икән, бөгелде икән, ул шунда тынычланганнан соң Субхана раббиял газим, Субхана раббиял газим, Субхана раббиял газим дип өч тапкыр әйтергә тиеш. Тынычланганнан соң, шуннан соң Сәмигаллаһу лиман хамидах дип күтәрелгәннән соң, күтәрелеп тынычланганнан соң, бөтен сөякләре урынына кайтканнан соң, Раббана ва Раббана ва лакал хамд дип әйтергә тиеш. Раббана ва лакал хамд. Тынычланганнан соң һәм юри генә карагыз, кешеләр намаз укый. Рукуга төште, шунда ук менеп китте кире. Шунда ук сәҗдәгә төшеп китте. Сәҗдәдә күтәрелде төште, күтәрелде төште. Мондый намаз дөрес түгел. Монда тумәнина дигән рукн юк. Шуңа күрә намазны кеше инде бигрәк тә мөселман кеше биш тапкыр намаз укый. Әлбәттә, ул аны өйрәнергә тиеш. Тәһарәтен ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тәһарәтен алган? Ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям намаз укыган? Безнең намаз э, ханафи мазхабы буенча булырга тиеш түгел. Безнең намаз шәфәгый мәзхәб буенча тиеш булырга тиеш түгел. Безнең намаз башка мәзхәб буенча булырга тиеш түгел. Безнең намаз булырга тиеш ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям укыган. Ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям укыган. Менә шул асыл. Аңладыгызмы? Һәм э, шулай ук бу э, иң яхшы гамәлләрдән бу хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ул диде, кешеләр арасын төзәтү һәм инде э, күркәм холык. Моның инде тәфсирен башка хәдисләрдә әйттек.